Таулардан тамған тамшымы син, ағашларда ярған яфрақмы? Әллә инде сөю ағашларың үстергән бір ғазиз туфрақмы? Nasip ettin Xuday nihayet. Мәхәббәтне кемнәр уйлап тапкан, сөю дугаларын кем язган? Кемдер тыныч кына сөя белгән, берәүләр акылдан да язган. Укыйм әле күзләреңә карап, сөю сүрәсеннән бер аят. Күпме еллар көткән мәхәббәтне насыйп иттең Худай нихайет. Дугаларын укый, юатасы килә җанымны. Яшәү дәвамы син бәхетемне, югалтасым килми яңадан. Насыйп иттең Худай нихайет. Укыйм әле күзләреңә карап, сөю сүрәсеннән бер аят. Күпме еллар көткән мәхәббәтне насыйп иттең Худай нихайет. Күпме еллар көткән мәхәббәтне насыйп иттең Худай нихайет. Насыйп иттең Худай